Бүгін бізде қонақта жырлы ғайле Азат һәм Алсу Фазлыевлар. Исәнмесез, Азат, Алсу? Исәнмесез. Сезне еш кына менә шушы кайнар хит тапшыруында күреп барабыз. Ничә тапкыр катнаштыгыз хәтерегездәме? Хәзерән соңында билгеле түгелдер инде, шактый гына катнаштык. Иң беренче мен катнаштым дип исемдә калган Яшьлек бит ул бер генә дигән җыр белән. Әйе. Үземнең башкаруда. Анасын дуэтлар белән, күгәшкенем гөлкәем, гөрләп кирәк эшәргә. Һәм Алла бирсә киләчәктә катнашырга язсын. Бөтенесе хитлар, әйе. Беренче урынна да алганы бардыр бит. Әйе. Барсы да беренче урында. Бүген тамашачыларга нинди җырны бүләк итәрбез икән? Кичкенә генә сездән. Безгә килгән җырчылар җырламыйча китми. Бер генә күплек. Тагын шулай ук инде Шамсинияга дигән җырны җырласак була. Әйдә. Рәхим итегез. Әйдәгез. Бер куплетме? Әйе, күплек. Җилдә Буранда димим, бер нәрсәдә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, ышан синең янарыңа. Җилдә, буранда димим, бер нәрсәдә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, ышан синең янарыңа. Афәрин. Бик матур җыр. Менә җырлар сайлауга килгәндә сез бит ике кеше. Ике кешенең ике төрле фикере була ала. Менә мәсәлән Азатка бу җыр ошый, сезгә ошамый. Ничек менә уртак сүз табасыз? Ничек Ялса шаман җырларны үземә алам. Бу әйбәт үземә алам. Ялгышасың. Җырларны тәкъдим итәләр инде. Тавыш мөмкинлекләренә карап, тематикасына карап, мин аңа әйтәм, менә бу җыр сиңа туры килә. Яисә инде дуэт кылып бирәләр. Моны бергә җырлыйбыз әйе. Менә сиңа дигән җырны безнең дуэт итеп биргәннәр иде. Азат инде җырлап карый, ул җырны үзе генә җырлый башлады. Алсу, Азат, менә тавышлар җыйганда без инде сезне күрәбез, сез социаль челтәрләр белән бик актив кулланасыз. Менә шу тавышлар җыйганда да шушы сезнең абунәчеләр ярдәм итәме? Әлбәттә, безнең подписчикларыбыз безгә бик нык ярдәм итәләр. Һәрбер артистлар кебек без дә инде язып куябыз. Безнең менә шул көнне, шул вакытта хит парадта катнашачакбыз. Безгә ярдәм итсәгез, безнең җырбыз сезгә ошаса, безгә кушылсагыз була дип язабыз. Һәм әлбәттә аларның ярдәмнәре бик нык сизелә. Барыбер ярдәм анда гына түгелдер, чөнки монда һәрбер җырчы шәп бит. Бөтенесе дә шулай яза. Әйе. Ансысын әйтеп бетерә алмыйм. Инде әйбәт һәрбер җырчының үзенең тамашачысы бар. Әйбәт һәрбер тамашачы менә бу җырны күбрәк ярата. Монда инде әйтеп бетерерлек түгел. Димәк инде кайнар хит тапшырында иң яхшы, иң шәп, иң күп аудиториялы кеше җиңә, дөресме? Ну, шулайдыр дип уйлыйбыз инде. Без алай гына әйтә алмыйбыз да иң яхшысы дип инде. Хәтта үзенне тиң мактап утырда бер дә килешә торган әйбер түгел. Ну, бик әйбәт проект дип әйтәсем килә, чөнки бу кайнар хитне вот менә Болгар радиосы менә шундый зур проект. Чөнки күп яшьләргә бу кайнар хитта яшьләр дә катнаша бит. Күп яшьләрне сәхнәгә алып чыгарга, халык белән танытырга, чөнки ТНВ каналын бөтен дөнья карый. Шулай. Аны без гастрольләр белән җиргәч белә башладык. Ничек кадерле икәнен, ничек якын икәнен. Анда чит еракларга барганда башка каналлар күрсәтмәгән җирдә ТНВ күрсәтә. Бөтен кеше нинди канал калсын. Татар каналын кармайтым, нинди канал ТНВ анда шул планета дип шулай дип әйтәләр инде. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Бу проект өчен, чөнки безнең беренче адымнар шушы проекттан башланды дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Аллага шөкер, җиңел булды, җиңел аяклы проект булды безнең өчен. Алла бирсә инде тагын бик күп тапкырлар шулай бергәләп иҗатта сәхнәдә дә шушы проект белән бергәләп атларга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Шушы хезмәттәшегез озын гомерле булсын. Sizгә бит әле менә хәзер шушы матур җәй айлары турында да сорау бирәсе килә. Сезнең Нарат күркәсе җыйганыгызны беләбез. Җәй көн тагын нәрсәләр җыярга яратасыз? Без табигатьтә булырга, табигатьнең нигъмәтләрен җыярга бик яратабыз. Мин үзем шәхсән җиләк җыярга яратам. Алда мине бөтенесе белә. Җиләкче икән. Җиләкче икән. Куныршыда авылларында инде. Куныршыда авылларында аннан инде мин әтнәгә кайткач кайнатам, минем бик ярата. Җиләк җыярга без аның белән кура җиләкләренә барабыз. Шул җир җиләкләренә, каен җиләкләренә быел гына әле кайтып өлгереп булмады. Алла бирсә, бу атнада җыйнабыз. Менә рекорд куйганыгыз бармы? Менә бу җәйдә мин фәлән килограмм. Фәлән җиләк җыйдым дип. О, безнең гел рекордлы була инде, чөнки кайнатам да бик күп җыя. Иреләрне генә җыя. Ярышып Әйе, калышмыйм дип инде олы кеше бит. Җәй дигәннән нәрсә дисәк тә июль бит инде ул җәйнең уртасы.
формасы, тиздән августта килеп җитә, сентябрьдә. Сез дә инде хәзер әкрен-әкрен мәктәпкә әзерләнәсездер. Алла тапшырып, без инде улыбыз 3нче класска бара. Субханалла. Субханалла, вакытның тиз узган сизелми дә. Шуңа күрә Алла тапшырып, тан укырга кирешәсе була. Мәктәп формасын алдыгызмы соң әле? Юк әле. Менә алмадыгызмы? Менә киләсе язманы әйдәгез бергәләп карап китик, анда бик күп файдалы киңәшләр бар.